Эфирда яңалыклары вакыты, студияда Лейсан Галиева, исәнмесез. Бүгінгі шығарылышының төп темалары. Хөкем итү эше. Әлмәт судында исерек хәлдә машина йөртүче хатын-кызга карата эш каралды. Он вас попросил, или вы сами решили сесть? Я сама решила сесть, потому что человек был, то есть вообще в невменяемом состоянии. Айруча ярдәм, сәламәтлек мөмкинлекләре шикле балаларның ата-аналары нинди ярдәм алырга мөмкин? Балалары белән ничек уйнарга иде, балалар тизрәк сөйләшеп китер өчен нинди алымнар алырга, шулар турында тулырак сөйләп китәчәк. Өлкәннәр көне уңайыннан Әлмәт районы иҗат дуэтлары клип яздырды. Бабайдан қалырға бұл. Өмір бойы бірге ердік. Бірге ердік. Қалырға. Біріншікті қалырға. Бірге эшләдек. Бірге эшләдек, бірге Оқыдық. Бірге оқыдық, бірге жырладық. Әлмәт шәһәр судында Россия Федерациясы Җинаять кодексының 264-нче маддәсе буенча эш каралды. Эшнең төп фигуранты исерек хәлдә руль артына утырган урта яшьтәге хатын-кыз. Тулырак мәгълүмат хәбәрчебез материалында. Мы с ним выпили. Все, и потом я ему предложила, чтобы, то есть оставить ключи от машины у меня, потому что он уже сильно был пьяный, и чтобы он пошел домой пешком. Здесь, пожалуйста, уточните. Эш материалларынан билгеле булганча, хатын-кыз һәм аның ир-ат дусты бәйрәм итәргә булалар. Бәйрәм итеп кенә калсалар, бу эш шәһәр судына барып та җитмәс иде. Алар икесе дә исерек хәлдә машинага утыралар һәм теләгән җирләренә баралар. Очрашуның азагы җинаять эше белән тәмамлана. То есть я увидела, что он уже вообще, то есть очень сильно пьяный. Вот, и поэтому я сама села за руль, чтобы довести. Как это произошло? Вот как вот он, как вы сели за руль, вот он вас попросил, или вы сами решили сесть? Я сама решила сесть, потому что человек был, то есть вообще в невменяемом состоянии. Бәхеткә дуслар ярак китә алмый. Төзүчеләр проспекты буенча автомобиль юлының бер өлешендә исерек хатын-кызны юл хәрәкәте иминлеге дәүләт инспекциясе инспекторы туктата. Биредә хатын-кызны ике шаһит катнашында алкотестер ярдәмендә тикшерәләр. Шуннан соң аның исерек булуы ачыклана. Судта гаепләнүченең дусты да бар иде. Ул да ул көннең детальләрен сөйләде. Шулай итеп, хатын-кызны Россия Федерациясы Җинаять кодексының 264-нче маддәсендә каралган җинаять эше кылуында гаеплиләр. Суд утырышы 24 сентябрьгә күчерелде. Алсу Ахмаджанова, Вадим Тарасов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт шәһәренең Үзәк мәчетендә мөмкинлекләре шикле булган балаларның ата-аналары өчен семинар үткәрелде. Аны Әлмәт районы мөхтәсибәте Ансар Хәйрия фонды белән берлектә оештырды. Сүз Инҗи Хәсәншинага. В первую очередь, наши детки, понятно, то, что у вас у каждого из вас есть отдельные запросы, да? Үзгә балалар Хәрия программасы кысаларында Әлмәт шәһәрендә мөмкинлекләре шикле булган ата-аналар өчен махсус белем исемле проект эшли башлады. Аның максаты ата-аналарның белемнәрен үстереп, үз балаларына ярдәм итәргә һәм терәк буларга өйрәнү. Беренче очрашуның спикеры Казаннан килгән белгеч логопед-дефектолог, Казан федераль университеты ассистенты Айгөл Минхаҗева булды. Ул үзе тумышы белән Әлмәт районыннан, шуңа бик теләп тә Әлмәтле әти-әниләргә ярдәм итәргә алынган. Аларга бүген логопедический массаж приемнарын күрсәтәм һәм дә инде уеннар булачак. Балалары белән ничек уйнарга иде, балалар тизрәк сөйләшеп китер өчен нинди алымнар алырга, шулар турында тулырак сөйләп китәчәкмен бүген. Семинар вакытында ата-аналар балаларның сөйләмен үстерә торган күп төрле логопедик ысуллар һәм уеннар белән таныштылар. Минем кызыма 5 яшь. Безнең задержка развития бар. Без начар сөйләшәбез. Һәм мин бик шат шушы Хәйрия фондына килгәнем өчен. Бик
ышанып калам яңа белемнәр алуыма. Әлмәт шәһәрендә мөмкинлекләре шикле булган ата-аналар өчен махсус белем исемле проект кысаларында семинарлар һәр ай сайын оештырылачак. Энҗи Хасаншина, Алия Муратова, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Телекомпания безнең бүгенге иртәсе көзге музыка ноталары белән башланды. Музыкаль кыз проектына сайлап алынган Әлмәт районының төрле почмакларыннан килгән кунакларыбыз үзләренең моңнарын бүләк иттеләр. Биредә өлкәннәр көненә багышланган бәйге катнашучылары җырларына клип яздырып үзләре белән таныштырдылар. Тигез шакта, тигез атлап, гаилә учагын саклый. Тигезлекнең татулыкны, кадерен белеп калый. Бүген музыкаль кыз бәйгесенең иң дулкынландыргыч мизгелләре. Хәзерге минутларда безнең менә биредә үзләренең җыр моңнарын иң беренче катнашучыларыбыз яздырды. Сезнең уй кичерешләрегез ничек? Уй кичерешләрегез. Әлбәттә дулкынлану бар инде, ул бит инде шушындый телевидение экраннары каршысында зур аудиторияга җырлау дулкынландыргыч, бик дулкынландык әлбәттә. Әмма дә ләкин менә шушы проектта катнашуыбыз белән без бик тә бәхетле һәм инде киләчәктә безнең тамашачыларыбыз безнең шушы дуэтыбызга яхшы бәя бирерләр дип ышанып калабыз. Илгиз абый Хайдаров, Хамзила апа Саримова районда гына түгел, Татарстанда да билгеле шәхесләр. Берсе Әлмәт районының беренче фермеры, узган 90нчы елларда кыюлыгы һәм тәвәккәллеге белән күпләргә үрнәк булып, авыл хуҗалыгында үз эшен башлап, җиренә җиткереп алып барган игенче. Аның бүгенге тормыш юлдашы табигый талантын үз милләтенә хезмәткә юллаган Әлфия Авзалова исемендәге бәйге лауреаты. Икесе бергә гомер күзләрен җылытырга дип табылган бәхетлеләр. Җырларында да шуны чагылдыралар. Менә шушы Луч компаниясына бик зур рәхмәтләребезне әйтәсебез килә. Шушындый безнең өлкән буын кешеләре өчен, шушындый проектлар ясаганнар өчен, безне үзебезнең сынап карарга мөмкинлек биргәннәр өчен бик зур рәхмәт. Котлаулы гомер юлын узган Мытыуллиннар гаиләсе Миннебай станциясендә йорт салып, оныкларын тәрбияләп яшиләр. Рафаэль Дөхвәтуллин исеме премиясын яулаган яшь күңелләр ансамбле составында төрле регионнарда чыгышлары белән катнашалар. Гаилә башлыгы мәктәп яшеннән бирле гармунда уйнаса, тормыш иптәше тавышы белән тыңлаучыларны таң калдыра. Ул ашлар, ул туйлар элек бит магнитофоннар юк я. Нык туры килде безгә уйнарга. Ну ничего, исән әле. Бабайдан қалырға бұл. Гомер буе бергә йөрдек. Бергә йөрдек. Қалырға. Берничекте қалырға. Бергә эшләдек. Бергә эшләдек, бергә Укыдык. бергә укыдык, бергә җырладык. Не было печали, просто уходило лето. Җиңүчеләрнең исемнәре 1 октябрь көнне узачак концерт программасында билгеле булачак. Катнашучыларның иң-иңнәрен сайлау жюри кулларыннан гына тормый. Сез дә безнең тамашачыларыбыз 20 һәм 21 сентябрьдә күңелегезгә хуш килгән дуэт өчен тавыш бирә алачаксыз. Сезнең тавышыгыз җиңүче исемен билгеләргә мөмкин. Узган ял көннәрендә Әлмәт спорт үзәгенә әверелде. Шәһәр мәйданында хард эндуро буенча Татарстан Республикасы чемпионатының финалы узды. Катлаулы трасса буенча терлек иртәләрне узучы мотоцикл йөртүчеләрне безнең төшерү төркемендә күреп кайтты. Бүген мәйданда Татарстан Республикасы чемпионаты мотоциклларда йөрү буенча чемпионат уза. Монда 130 катнашучы шушы мәйданда 11 каршылыкны үтәргә тиеш. Һәм аларның һәрберсе өчен бу җиңүгә бер юл. Кыю
Узышчылар мотоциклны экстремаль шартларда кискен күтәрелешләрне, төшүләрне, бүрәнәләрне, ташларны һәм башка катлаулы киртәләрне җиңеп идарә итү сәләтен күрсәтә. Нәкъ шундый экстремаль шартлар өчен эшләнгән мотоцикллар эндуро мотоцикллар дип атала. Бу инглиз теленнән тәрҗемә ителгәндә чыдамлылыкны аңлата. Бу мотоцикллар чыннан да югары узышлылыкка ия. Аларның көчле двигателе һәм махсус тәгәрмәчләре төрле шартларда йөрергә мөмкинлек бирә. Нәкъ менә шундый мотоцикл Түбән Камадан килгән катнашучы Севастьян Моисеев тада. Ул билгеләп үткәнчә, бу спортта көчле булу гына аз, уңышлы булу да мөһим. Настрой боевой, все уже. Килгәндә җиңәргә дип киләбез, ләкин бу спортта төрле хәлләр булырга мөмкин. Монда бит синнән генә түгел, әле калган катнашучылардан да тора. Здесь всякое может быть. Не только от тебя зависит, но еще от противника зависит. Раил Шайдуллин ярышларда Әлмәт шәһәрен тәкъдим итә. Аның гаиләсе аның көчле ярдәме дип таный ул. Раил бала чактан ук мотоцикллар белән җенләнә. Бүген инде аның улы мотоцикллар белән кызыксына башлаган. Әтисе 2 елдан соң улына мотоцикл алырга уйлый, чөнки ул аны бу спортта күрә. Здесь все нравилось всегда, опасный. Из-за этого Бала чактан ук 2 тәгәрмәчле транспорт ошый иде миңа. Башта велосипед булды, аннары самокат, хәзер менә мотоцикл. Берничә елдан улыма да алам. Бергә җилдерәбез аннары мотоциклда. Я в дальнейшем через 2 года куплю мотоцикл сыну и вместе будем ездить. Пока еще маленький. Әлеге ярыш кысаларында катнашучыларның алдында куелган бурычлар бик күп. Башка катнашучылар белән бәрелешләрдән сакланырга, тизлек режимын сакларга, флаглар һәм хөкемдарлар сигналын күзәтергә, тизлек режимын контрольдә тотарга, аеруча киртәләр алдында һәм борылышларда, һәм иң мөһиме дистанцияны сәламәт узу. Ярыш вакытында куркыныч күренешләр дә аз булмады. Монда тәҗрибәле спортчылар дөрес егылу салыгы да кирәк диләр. Это, в принципе, уже уровень... Бу инде безнең Россия чемпионаты дәрәҗәсе һәм барысы да шуңа туры китереп эшләнгән. Әгәр без бүген барысын да яхшы үткәрсәк, киләсе елга Россия чемпионатын әлбәттә дә үткәрергә мөмкин булачак. Даст Бог, сегодня все проведем идеально. На следующий год, может, и будем проводить чемпионат России у нас в Альвинцевске. Экстремаль ярышларның икенче көнендә катнашучылар дистанцияны урманда уздылар. Алсу Ахмаджанова, Алия Муратова, Яңгыр вакыты Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Россиянең 10 төбәгеннән 372 катнашучы Әлмәттә йөзү буенча алтын быжыра кубогы турнирына җыелды. Масштаблы ярышлар Мирас спорт комплексында узды. Әлеге ярышларда катнашучыларның яше 6 яшьтән алып 15 яшькә кадәр. Алар 20ләп шәһәрдән килгәннәр. Һәм аларның һәрберсенең үз яшенә карап үзенең дистанциясе бар. Турнир кысаларында спортчылар йөзү төрен үзләре сайларга хукуклы. Йөзүнең 4 төр техникасы бар. Һәр стиль аерым әзерлек таләп итә. Вячеслав Тузин һәм Амир Нуруллин Казаннан килгән. Алар бергә йөзеп чыктылар. Берсе үз нәтиҗәләреннән канәгать, икенчесе алайык түгел. Ярышларга дөрес әзерләнергә кирәк дип таныйлар егетләр. Победу можно настроиться по-разному. Җиңүгә төрлечә әзерләнергә мөмкин. Сез үзегезгә ышанырга тиеш иң беренче чиратта һәм үз-үзеңә әйтергә тиеш. Мин беренче киләм, мин медаль алам дип. Һәм бу теләк кайчан да булса тормышка ашачак. Ты приплыл первый, у тебя медаль. И это когда-нибудь по-любому сбудется. Йөзү буенча турнирда йөзү техникасы кагыйдәләрен, ягъни борылышларны, старт һәм финиш сызыгын дөрес үтәргә кирәк. Шулай ук ярышларны үткәрүнең билгеләнгән тәртибен саклау мөһим, ди оештыручылар. Фестиваль тем интересен и приятен то, что он является открытым. Әлеге ярышларда барлык катнашырга теләүче йөзә ала. Шуның белән уникаль бу проект. Ул бөтен Россия территориясендә үткәрелә. Менә 2 атнадан соң шул ук алтын быжыра кубогы турнирын Новосибирскида үткәрәчәкбез. Это в этом плане это потрясающий уникальный продукт. Продукт, который проводится на всей территории России. Мы через 2 недели уже будем такой же кубок Золотого кольца проводить уже в Новосибирске. Йөзү файдалы спорт түрі. Турнирда катнашучылар аның матурлыгын да күрсәтә алдылар. Спортчыларның яше буенча үз дистанцияларын билгеләде. Кызлар да, егетләр дә үз осталыкларын күрсәтеп зур тәҗрибә алып таралыштылар.
эти соревнования планируем сделать традиционными. Поэтому Бу ярышларны традицион итәргә уйлыйбыз. Шуңа күрә бу бассейнны бүлеп биргән өчен шәһәр җитәкчелегенә рәхмәт. Монда зур нәтиҗә булыр дип уйлыйм. Сез карагыз күпме җанатарлар. Алар үз балалары һәм туганнары өчен шатланачаклар. Алар үз чиратында яхшы нәтиҗәләр күрсәтә алачаклар. они будут радоваться, смотреть, как плывут их дети, родственники, будут показывать хороший результат. Алса Ахмаджанова, Алия Маратова, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт компаниясе. Hürmetli tomoshachilarimiz, яңалыклар чыгарылышының тур трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Һәм тагын бер мөһим мәгълүмат. Хәзер сез үзегездә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннарыгыздагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Әгәр дә сезнең яңалык безнең чыгарылышларда кулланылса, сез гарантияле бүләккә лаек булачаксыз. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгенге шулар иде. Мин Ләйсән Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән саулашабыз. Исән сау булыгыз.